малайдар, хәлдәрегез, кәйефтәрегез нисек? Кайда минең ярдәмчыларым? Һаумыгыз, улайһа без борсакты Нәйе? Гимнастик туп кешенең авырлыгына, буена карап хайлана. Кешенең ни тиклем буе озынрак, шул тиклем туп диаметры зуррак булырга тиеш. Тәгәрләү, эелү, күтәрелүләрне туп ярдәмендә еңел генә эшләп була. Ә күнекмәләрне башлар алдыннан әйдәгез тән мускулларын ял иттереп алайык. Уның өчен туп өстенә бетәбез дә яттык. Шулай. Әйе, сыңгыт. Кел, туп өстенә ят. Эсменән туп өстенә әйе. Тик кенә ятырга кирәк. Әгәр дә тик ятһагыз, һезнең бөтен мускулларыгыз ял итә. Күнекмәләрне башлар алдыннан шулай туп өстендә берничә минут ятырга кирәк. Кулдарыгызны һәлендерегез, аяктарыгызны ла. Әйе, дуслар, бына ошулай тупта берничә минут яту умыртка һөягенең авыртуын кәметә һәм тән мускулларын тынысландыра. Ә хәзер инде тупта яткан килеш, кулдарыгызны куегыз әле алдыгызга. Вот шулай. Хәзер ипләп кенә әйелегез дә торыгыз. Бына карагыз. Бына һезнең тупы бетәй. Туп өстенә эс менән ятырга кирәк. Эс менән яттык, кулдар менән ергә терәлдек бит инде. Хәзер без башта әйеләбез. Кулдар ярдәмендә һәм кире яңынан кабаттан күтәреләбез. Аңлашылдымы? Шайтып кулдарды идәнгә терәнек дә әйеләбез яйлап кына һәм яңынан күтәреләбез. Еңел генә күнекмә. Эшләп карагыз әле. Әйе, ошулайтып яттык. Хәзер кулдар менән терәлдек идәнгә. Хәзер яйлап кына кулдарды аска төшерәбез, бөгәбез терһәктәрдә. Терһәктәрдә бөктүк, хәзер күтәрелдек. Тупта һикереү дә бик файдалы һәм күңелле. Ошанмайһығыҙмы? Әйҙәгеҙ әле, күмәкләшеп һикереп алайыҡ. Туп өҫтөнә ултырҙыҡ, һикерәбеҙ. Туп-туп-туп-туп-туп-туптар сабышып килә аттар. Арттарынан арбалар, шағыр-шығыр баралар. Туп-туп-туп-туп-туптар сабышып килә аттар. Арттарынан арбалар, шағыр-шығыр баралар. Әйдәгез ярыш үткәрәйек. Килегез әле мында. Туп өҫтөнә ултырҙык. 1, 2, 3, башланыҡ. Йүгерешеп киттек яңынан. Әйдәгез мине урап сығығыз. 1, 2, 3, башланыҡ. Әбилә беренсе әлегә. Әйдәгез әле тиҙ генә хәҙер үҙегеҙ. Кем беренсе мында килеп итә, шул еңеүсе. 1, 2, 3. Әллә әҙилә инде. Афарин. Дуҫтарым, хәҙер туптарҙы ҡулдарға алдыҡ. Бәләкәйерәк тә алһаҡ та була, әйе. Ярай, ҡайһы туп оҡшай, шуны алығыҙ ҡулға. Баҫтыҡ, киләһе күнекмәне эшләгәндә дөрөҫтөн алыу мотлаҡ. Ҡулдарҙы өҫкә күтәрҙек туптар менән. Эйелгән саҡта тынды алабыҙ.
өскә күтәргәндә тынды сыгарабыз. Аңлашылдымы? Хәзер икенче якка. Әйе. Безнең туптар кайда? Баш өстендә, шулаймы? Эйелдек, тын алдык, тын сыгардык торган сакта. Тын алдык, тынды сыгардык. Тын алдык, тынды сыгардык. Билдәрдә бөгеләбез, ныгырак иеләбез, яме Әдилә? Шуннан соң иелгән сакта аркаларыгызны ла төз генә тотырга кирәк, яме? Нык итеп иелмәйбез, Әдилә. Иң мөһиме матур итеп иелү. Әдилә, кара әле. 1 2 3 4 1 2 3 4 Башыбызды алганык, әймәйбез, артка ла әймәйбез, төз генә тора. 1 2 башланык. 1 2 3 4 нисек тын алабыз? Дөрес. Тын алабыз өйді, тын сығарабыз. Арқаларыбыз төз генәме? Ныгырак иеләбез, Әдилә. Билдәребезне бөгәбез. Шулай. Әйдәгез, дуслар, бурсак тапшыруның адагында сак кына уйнап алайык. Туп менән, әлбиттә, туп менән карагыз. Тупты һикертәбез дә, сәпәкәй һугабыз. Тупты һикертәбез дә, сәпәкәй һугабыз. Әйе, һикертәбез, тотабыз. Тотыр алдыннан сәпәкәй һугабыз. Әү. Бик яхшы. Килеп сыгамы? Мен һине аргытам, һин сәпәкәй ит тә тот. Молодец. Әйдә, тагыла бердә. Әйдәгез, мин һеҙгә аргытам. Опа, әйдәгез. Сәпәкәй итмәнең. Шулаймы? Быны минекеме? Ярай. Хоп, хоп. Безнең күнекмәләрдә көн һайын эшләһәгез, аркаларыгыз тын, кан басымыла йөрәк тибешелә тигез булыр. Һау булыгыз, киләһе очрашканга тиклем. Хушыгыз!